карап елмайып, хәерле иртә теләп, иҗади уңышлар теләйек. Эшебезне фонетик-артикуляцион эшләрдән башлайбыз. Фонетик-артикуляционные упражнения. Башкорт телендә һәм рус телендә. Он. Алтын. Кем. Тук. Безнең башкорт теленең үзенчәлекле өндәре бар, это специфические звуки башкирского языка. Шуларда кабатлап үтәбез. Безнең кулланмаларын карайбыз инде беренче. Рәсәй. Болын. Өфе. Афарин дуслар, хәзер тартынкыларына игътибар итәбез. Согласны. Дуга. Зур. Афарин. Калак. Махум. Дуслар, дәрестән грамматик теманы билгеләрсен, мин безгә ошо кроссвордта тутырырга тәкъдим итәм. Һәм безгә беренче урын. Бөер авыруларынан ярдәм итүче дару үләненең рус теленә тәрҗемәһе. Юлия. Василий дөрес күк сәскә рус теленә тәрҗемәһе бүген Василий. Ярай барып һәм икенче урын безгә канды куерда сәс туйылгандан ярдәм итә. Әлбәт. Кисеткән дөрес афарин. Дәвам итәбез. Ютелдән баш авыртуынан файдалы үләннең рус теленә тәрҗемәһе. Ютелдән баш авыртуынан нинди үлән бу? Кем белмәс. Первация дөрес башкорт саулыгының кәзә хакын рус теленә тәрҗемәһе. Первация. Афарин. Һәм һуңгы хорау. Халкы тейгәндән ярдәме күп. Нинди үлән бу? Башкорт телендә кирәк безгә мәтрүшкә. Ярый яхшысызлар, ысынлап та мәтрүшкә. Һәм бuna безнең грамматик тема килеп сыкты укучылар. Димәк, без нинди тема өстендә эшләсәк бүген? Бүгенге дәрес исем турында барасак. Чтобы определить лексическую тему, мы с вами поработаем над данным текстом. Бездә күп төрле дару үләннәре үсә. Язын парагат, кәзә хакалы, үгәй иннәй үләнне, яйып булха, яйып күк сәскә, кисеткән, мәтрүшкә, хара мәтрүшкә, юл япрагы белән дәваланырга мөмкин. Ярый яхшы укучылар, юл япрагы белән дәваланырга мөмкин. Укучылар, ничек уйлайсызлар? Нимә турында без барасак бүген дәрестә? Бүгенге дәрестә дару үләннәре турында үз барасак. Дару үләннәре турында үз барасак. Укучылар, мин сезгә ошондай эштәр димдән безгә башкорт телендә текст бирелгән, безгә бундай исемнәрне табып вакытларына калырга кирәк. Беренче һөйләм буенча ким Алия. Дару үләннәре. Афарин. Кемдер? Тагы да кем теләйде? Икенче һөйләмдә. Әйтүше. Карагат. Алкыракы. Кәзә хакалы. Бұл қарағат, урысса смородина. Қарағат қара хүдінен алынған. Смородина смрак, ез, запах. Дөрес, яхшы. Бұл кәзә хакалы, русса тәрҗемәһе первоцвет. Кәзә хакалы дип аталган, чөнки ул кәзә хакалына охшап тора. Первоцвет, на русском первоцвет, потому что он цветет одним из первых среди цветов. Укучыларга ошондай эштер тәкъдим итәм. Тактага игътибар итәгез, бунда ошо дару үләннәре безгә башкорт телендә һәм рус телендә тәрҗемәһе безгә буталып бирелгән. Безгә шуларны дөрес итеп барларын табырга кирәк. Кем тели? Лилия.
Әйтіңізші, Дару үләндәре. Дару үләндәре. Дөрес. Несі була? Лекарственный драм. Лекарственный травма. Давай, минута. Юлия. Әйтіңізші. Карагат. Қарағат. Русско смородина. Русско смородина. Афарин. Тағыла елген Нарушка. Душица. Душица. Юлия, правда? Подорожник. Хара на крышке. Aferin kızlar. Buna birgə Başqurtsa Darı Ulənlərin Rusça tərcümələrini tapdıq həminən. Я вам предлагаю поработать в всероссийской дистанционной платформе Я-класс. Давайте поэтому сядем к компьютерам. Kızlar, qararlıları buna minhirge isim girişleri Darı Ulənləri temahına işlep verdim. Тесттар форматында текстмен işleber formu. Тесты и работа с текстом. Шунun için ошо işe inip, hadi şöyle şularga öterge tiyişlegen. Bunga işe akmına katmarlara, bunda bulan fiillerdi Rus tiline tercüme ettirek gerek olmasa. Anlaşıldı mı? Нужно сделать перевод с башкирского на русский язык. Başlandık. Bilip тұрау, 2%-тан біздің кешілі, 60-тан 2-ге біздің дүртті бұна біздің бағдарға başlaydı. Kızlar, buna aşı қолданма бұйынса бүтәгідені кедегі, бүтәгі үсінде ашы бір қолданма бұйылған. Yine gideri de buna hızın üstün 12 qaraldan durgan istak edilen mülkü. Başlaydı iştim. Bir bürokrat ister asla hediye olarak cevap bile varıga gerek. Yani birincisi iş biri bizimle fonetik artikülasyon konuda işlem kirgeni sıktıydı bunu işlem. Elbette yenileri bu birincisi takırına işlem.